Хайырлы көн оқушылар, бүгінгі дәрісіміздің темасы мультимедияның техник чаралары. Мультимедия қошымталар білән компьютерда эшләү өчен махсус аппарат һәм программа чаралар кирәк. Микрофон компьютерга тавыш кертү өчен кулланыла. Микрофоннан чыгучы эзлексез электр тирбәнешләре санлы эзлеклеккә әвереләләр. Әлеге эшне компьютерга тоташтырыла торган аудиоадаптер яисә тавыш картасы дип аталган җайланма башкара. Компьютер хәтеренә язылган тавышны яңгырату шулай ук аудиоадаптер ярдәмендә башкарыла. Ул акустик колонкалар яки стерео наушникларга килүче цифрланган тавышны шул ук тавыш ешлыгындагы аналог электр сигналына үзгәртә. Югарыда әйтелгәннәрдән күренгәнчә, тавыш картасы үзендә цифр аналогча үзгәртү һәм аналог цифрча үзгәртүнең функцияләрен берләштерә. Компьютерда видеофильмнарны яздыру һәм яңгырату тавыш белән эшләгәндәге кебек цифр аналогча үзгәртү, аналог цифрча үзгәртү әверелеше белән бәйле. Әлеге максатлардан махсус видеосурәтне кертү, чыгару картасы кулланыла. Цифрланган һәм компьютер хәтеренә кертелгән видеокадрлар редакцияләнергә мөмкин. Мультимедия кушымталарны зур аудиторияда күрсәтү өчен мультимедия проектлардан файдаланалар. Мондый проектор монитор экранындагы сүрәтне зур экранга күчерелә. Мультимедия кушымталарны берләштерелгән тавыш, видео һәм графика зур күләмле хәтер таләп итәләр. Шуңа күрә аларны саклау өчен сыйдырышлыгы җитәрлек һәм бик кыйммәт булмаган саклагычлар кирәк. Әлеге таләпләргә оптик компакт дисклар җавап бирә. Зур сыйдырышлыкка ия булу белән беррәттән алар мәгълүматларның ышанычлы саклануы тәэмин итәләр. Бүгенге көндә CD-ROM һәм CD-RW дисклар киң кулланыла. DVD цифрлы видео дисклары тагын да зур мәгълүмат сыйдырышлыгына ия. Заманча DVD 20 гигабайтка кадәр мәгълүматка сакланырга мөмкин. Бу югары сыйфатлы тавышка ия булган тулы метражлы кинофильмны урнаштыру өчен җитәрлек күләм. Мультимедия мәгълүматны саклау җайланмаларына лазер диск, флеш хәтер, хәтер картасы, эчке каты диск, тышкы каты дискны әйтеп була. Шуның белән укучылар безнең темабызның теория өлеше тәмам.